Әлбәттә, җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик мәрхәмәтле, ярдәмчел кеше иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның ярдәмен тыйып, аның хезмәтен, эшен күреп, күп бәндәләр аның яхшылыгын тыйып, ислам динен кабул кыла иделәр. Без дә шушындыймы соң, газиз дин кардәшләрем? Безнең берәр төрле изгелегебезне, яхшылыгыбызны тыйыпмы, берәр төрле ярдәмебезне тыйыпмы, бер кеше булса да ислам динен кабул иттеме? Моны да уйласак иде. Безнең җәмәгать әхлагыбызга карап, башка кешеләр, диннән ерак булган бәндәләр ислам диненә күнәргә, ислам динен өйрәнергә тиешләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бер вакыйга була бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны базардан кайтып барганда бер әбигә юлыга. Бер әби үзенең диясенә әйберләрен күтәрә алмыйча газапланып тора икән. Һәм бөтен кеше узып китә, беркем дә аңа ярдәм кулы сузмый. Барсы да узып китә, беркем дә шушы әбигә карата бер нинди дә ярдәмнәрен күрсәтмиләр, һәм моны күргән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бара да әбинең шушы алган әйберләрен диясенә куеп, хәтта диясен тотып, әбине дә утыртып, өенә кадәр озатып куя. Өенә кадәр озатып куя да, өенә керткәннән соң теге әби Пәйгамбәребезгә әйтә: "Әй улым", ди. Син бик мәрхәмәтле кешесең, бик яхшы кешесең, кешеләргә изгелек эшләдең, синең бигрәк йөзең нурлы, синең йөзеңнән бер нур бөркелә, ди. Сиңа бер үтенечем бар, улым, ди. Безнең шәһәрдә бер Мөхәммәд дигән кеше яши, ди. Син аның артыннан иярмә инде. Ул сине юк юлга күндерер, ул сине юкка чыгарыр, ул сине саташтырыр, адаштырыр, ди. Әлбәттә, ул заманда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында шундый фикерләр, шундый уйлар йөри. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны әлбәттә саташтыручы, адаштыручы, юк юлга күндерүче дип әйтеп сөйләп йөрүчеләр бик күп була. Һәм әлбәттә, безнең татарларда да бар бит. Берәр төрле изгелек эшләсәң, яхшы эш эшләсәң, сорыйлар, әбиләр, бабайлар сорыйлар: "Әй улым, исемең ничек соң? Дога кылыр идем", дигән сыман. Һәм бу вакытта да Пәйгамбәребездән теге әби сорый: "Әй улым", ди, "синең исемең ничек соң?" ди. Һәм шул вакытны Пәйгамбәребез әйтә: "Исемем Мөхәммәд", ди. "Исми Мөхәммәд", ди, "Минем исемем Мөхәммәд", ди. Һәм моны ишеткән әби бик гаҗәпләнеп кала. "Синең исемең Мөхәммәдме", ди? "Син алдамыйсыңмы", ди. "Юк", ди, Пәйгамбәребез әйтә. "Мин алдамыйм", ди. "Минем исемем Мөхәммәд", ди. Һәм моны ишеткән әби "Ла илаһа илляллаһ ва анни расулуллаһ" дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның пәйгамбәрлеген кабул кылып, ислам динен әлбәттә кабул әйли. Кабул кыла әлбәттә ислам динен, Пәйгамбәребезнең җәмәгать ярдәмен тыйып, Пәйгамбәребезнең эшен күреп, Пәйгамбәребезнең йөзен күреп, нурлы йөзен күреп, аның яхшылыгын тыйып, күп бәндәләр ислам динен кабул кылдылар. Әлбәттә, без дә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямгә ошарга, тырышырга тиешлебез. Үзебезнең хезмәтебез беләнме, ярдәмебез беләнме, үзебезнең Пәйгамбәребезгә ошарга тырышканлыгыбызны күрсәтергә тиешлебез.